Халкыбызның онытыла башлаган борынгы гореф-гадәтләрен кайтару һәм саклау буенча мондый кызыклы һәм файдалы чаралар уздыруда шүпрәлеләрнең зур тәҗрибәсе бар. Моннан берничә ел элек алар Идел буеның дистәләгән төбәкләреннән килгән кунаклар өчен шүпрәлеләргә генә хас булган үзенчәлекләрне алып, алар кыз урлау йоласын күрсәткән иделәр. Бүген исә кабат бәйрәм, кабат туй дигәндәй Шүпрәлдә тагын кунаклар. Район авылларыннан һәм тирәк күрше төбәкләрдән килгән ак калфак кызлары. Алар бүген һәр җәүһәрдә халкым тарихы дигән исем астында шигүле намазлыклар һәм сөлгеләр күргәзмәсе оештырганнар. Монда инде безнең яңалары белән бер рәттә борынгыдан калган иң иске намазлыкларыбыз. Менә мәсәлән, менә бусы инде безнең иң иске борынгы намазлыкларыбыз 1927 елгы намазлык. Әгәр игътибар итсәгез, намазлыкларда элек-электән милли бизәкләр белән бергә капкага ошатып эшләнгән сүрәтләр дә ясала. Бу нәрсәне аңлата икән? Менә намаз укучы кешегә җәннәт капкалары ачыла дигән фикерне аңлатып торыр өчен шулай чиккәннәр икән алар. Менә һәрбер намазлыкта, яңаларында да, искеләрендә дә ул менә капка сүрәте шигелеп ясалган. Менә монысы инде бик сирәк була торган күргәзмәләрнең берсе. Биредә дисфиләр күргәзмәсе эшли. Дисфиләрне кайсы якларда тәсбих дип әйтәләр. 17-18 гасырларда безнең әби бабаларыбыз дисфиләрне хөрмә җимешеннән әтү, хәтта багык сөягеннән дә агачтан да ясаганнар. Мисал өчен менә монысы усак агачынан ясалган дисфе. Янәшәдә генә намазлык шигү һәм дисфе, тәсбих ясау буенча остаханәләр дә эшләп тора. Шунысы игътибарга лаек, бу эшкә алар мәктәп укучыларын да җәлеп иткән. Хөрмәт тешләрен яхшылап җылысу белән юабыз. Һәм аны 2-3 сәгать сөттә кайнатабыз. Ул сөттә бик йомшый, һәм ул йомшый тишәр эчендә бик уңай була. Шуннан соң инде менә шулай тезеп 33 тәнсек Мәрьям ана диспләренә куеп, менә шулай матурлап тезеп ике башын тоташтырабыз. Татарстанның Тәтеш районы Сиендек авылыннан Люция Халиулова бүгенге чарага төрледән-төрле дистәләгән заманча калфаклар алып килгән. Гомумән тегү, шигү эше аңа сабый чактан ук таныш. 5-6 сыйныфларда укганда ук үземә күлмәк тегеп кия идем ди кол остасы. Моннан 3-4 ел элек шигүле калфаклар тегә башлаган. Мин районда гына түгел, мин бөтен Россия буенча тараттым инде. Посылка алар минем Инстаграмга керәләр дә, күрәләр дә, язалар да, менә шундырак калфак кирәге, карточкасын җибәрәләр дә. Мин тегәм дә посылка итеп җибәрәм. Оренбургка җибәрдем, Нижний Новгородка җибәрдем. Менә актыгы инде Санкт-Петербургка җибәрдем. Яновскийга да алып киттеләр күп кенә калфакларымны. Шуннан да ни кызганыч, дистә еллар буе учлап таратылган мәдәни мирасыбызны, әби-бабайлардан калган рухи байлыгыбызны хәзер бертөкләп җыя башладык. Алар бик күп. Әле менә әкрен генә без менә шамайларга күчәргә уйлыйбыз, Алла бирсә. Шамайлар бик авыр дип әйтерләр, ләкин безнең хатын-кызның эшләмәгән эше юк. Аны да эшли башлаячаклар, хәрефләрен дә өйрәнәчәкләр. Ә ул бит менә шул хәрефләрне өйрәнүгә дә бит күпме бирәчәк, күпме хатын-кызга кайсы яклардан уңыш китерәчәк. Аны бөтенсендә уйлап, әкрен генә булса да эшлибез. Район мәдәният йортында узган чараны да халык йолаларына нигезләнеп, аның бу төбәккә генә хас булган якларын да күрсәтеп әзерләгәннәр. Егетләр, без әйтәләр дигән, будка пешерергә кирдек. Ничек? Юк, бер нәрсә дә әйтмәде. Әле аларга яңгыр кирәкми дигән. Дөресен әйтик, Бөтеннәр татар конгрессы каршындагы ак калфак оешмасы 30 елга якын эшләү дәверендә мондый зур чаралар оештырып, кем әйтмешли вакланып тормады. Роза ханым Тофитуловдан соң мондый чаралар бөтенләй дә узмады. Төптән уйлап карасаң, алар бик кирәк икән. Аеруча Казаннан читтә яшәүчеләргә. Мондый очрашулар үзебезнең татар икәнебезне аңлар өчен һәм үзебездән соң үсеп килә торган балалар өчен менә бу иң кирәкле чараларның берседер. Менә гаҗәеп бүген һәрбер авылдан килгән менә бу күргәзмәләрдә бик күп эшләр күрдек. Шулай без бер-беребезгә йөреп, тәҗрибә уртаклашабыз. Күп белмәгән нәрсәләрне белеп китәбез. Мондый чараларның Казанда гына түгел, татарлар яши торган төбәкләрдә дә узуы тәҗрибә уртаклашу өчен генә түгел, шул якларда гомер итүче милләттәшләребезнең гореф-гадәтләрен, йолаларын өйрәнү өчен дә иң уңайлы мәйданчыкларның берсе. Татарстанның Шүпрәле районыннан Рамис Сафин, Татарлар.